Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лесян Галиева исән мисез бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бүтін Рәсәй яман шиш белән авыручы хатын-кызларны яклау проекты эшен башлап җибәрде. Әлмәт халкы юмор фестивалендә күңел ачты. Татнефть турды Татарстан Әлмәт 2023 узган ял көннәренең төп спорт вакыйгасы. Бу һәм башка темалар хакында бүгенге чыгарылышта. Химия булды, ләкин без ташлаштык. Шушы лозунг астында бүтән Россия кысаларында узган фотосессия яман шиш авыру белән интегүчеләргә ярдәм йөзеннән үткәрелде. Проектның 16 катнашучысы рух көчләрен күрсәтеп, үз тарихларын сөйләде. Яман шиш чиры гадәттә җәмгыятьтә яшереп тотыла. Мондый диагноз белән яшәүчеләр дә аның белән бик бүлешми, сызлануын, ярдәмгә мохтаҗлыгын үзендә тота. Когда у пациента есть изначально хороший настрой, он борется, он верит в лечение. В таком случае и лечение уже проходит более эффективно. Рак – это не приговор, что с этим можно жить, что с этим можно бороться и в какой-то мере даже выздороветь можно. Проект Россиянең төрле шәһәрләрендә уза. Әлмәттә быел беренче тапкыр оештырылды. Фотографлар һәм визажистлар үз теләкләрен белдереп проектка ярдәм итәләр. Шундый ысул белән оештыручылар ачык мисал күрсәтеп кешеләрне берләштерергә тели. Галия Бәширова 7 ел элек бу яман чир белән авыруын ачыклаган. Дәваланудан соң волонтер булып охшаш хәлдә калганнарга да ярдәм итәргә кирешкән. Я наконец-то вплотную занялась живописью. Я получила второе высшее образование, я теперь арт-педагог. Также я недавно получил сертификацию на специалиста нейрографики. Шулай фотосессия пациентларга алга барырга булышучы фототерапия булып тора. Илебезнең стендап комиклар, шаяннар һәм тапкырлар клубы командалар калабызны комедия башкаласына әйләндерде. Әлмәттә узган юмор яллары беркемне дә битараф калдырмады. Шәһәр пляжында алма төшәрлектә урын юк иде. Әлмәт халкы һәм кунакларына күтәренке кәеф бүләк иткән юмор фестивалендә Лина Хәсән шунда булып кайтты. Каракүз фестивале кысаларында гастрофестиваль быел да шәһәр пляжында уза. Быелның үзенчәлеге Каракүз дип исемләнгән ресторан эшли. Шуннан әлеге ресторан бу ялларда гына эшләде һәм киләсе елга да булачакмы икәне әлегә сер булып кала. 2 көн рәттән гастрофестивальдә төрле милләтләрнең тәм-томнарын ашап карарга, мастер-классларда катнашырга мөмкин иде. Лето Каракүз кысаларында узган гастрофестиваль этник мотивлар белән үтте һәм фестиваль мохитенә шумдырды. А кто это будет, мы узнаем прямо сейчас. Здесь, вместе с вами. Вы готовы? Надеюсь, что да! Татнефть компаниясы кубогына узган традицион юмор фестивале да беркемне битараф калдырмады. Бер сәхнәдә республиканың 2 һәм Идел буе лигасының 6 командасы чыгыш ясады. Иң беренче булып Каракүз шаяннар һәм тапкырлар клубы командасы чыгыш ясады. Һәм татар халкының кунакчылыгын ассызыклап чыгышлары бәйге кысаларында булмаганны белдерделәр. Һәм 3 бүләкне дә кунаклар алып китү мөмкинлеген булдырдылар. Алин, ты что, опять турецких сериалов пересмотрела? Закирысуй, поганый рот, Сулейман. Твоя жена втайне родила ребенка Кемалю. Все, я в кому. А вы с вашим количеством убийств делите мое наследство. Сами приехали со строем побеждать на самом деле. Забирать призы. Вот, выкатили свой самый лучший материал, который уже был везде проверен. Также есть и международные лиги, сами оттуда приехали. Мисал өчен Самарның Могҗизалар почмагы командасы узган елны әлеге фестивальдә 3-нче булган иде. Вообще спокойно, мы опытная команда, уже много игр в сезоне отыграли. Как-то все на легком дается, и мы, не переживая, приехали, просто сделали свою работу, рассмешили зрителей и все. Берәүләр күтәренке кәеф бүләк итәргә килсә, икенчеләр җиңү артыннан килгән. Ничек кенә булмасын, һәр команданың чыгышы үз тамашачысын тапты.
Татнефть компаниясы кубогына узуча юмор фестивалінің хедлайнерлары, юғары лига чемпионары Барцы командасы болды. Слышь ты, Чупа-Чупс, ты как со страшными разговариваешь? Еще одно слово, и мы тебя отсюда выгоним. Если мы его выгоним, над кем мы будем издеваться? Не переживай, маленький вонючий гном. Татнефть компаниясы кубогына узған традицион юмор фестивалінде Пермнің Паганию жиылма командасы төп приз 70 000 сум һәм Қаракөз кубогын алды. Лина Хасеншина, Ойдар Кабиров, Яңалықар вақты Луч Әлмәтсел компаниясы. Қолабызда Татнефть Турды Татарстан Әлмәт 2023 деп исемләнгән велоузыш узды. 25, 50, 75 һәм 100 километр дистанцияләрендә илебезнең 33 шәһәре һәм 20 регионыннан килгән кеше катнашты. 5, 4, 3, 2, 1. Татнефть Турды Татарстан Альметьевск 2023 ярышлары тәҗрибәле спортчыларны да хәвәскәрләрне дә берләштерде. Велоузыш ялларның төп спорт чарасына әверелде һәм Татарстаннан Комига кадәр 350-га якын кешене җыйды. 2018 елдан Тимирман спорт чаралары сериясы Әлмәттә төрле ярышлар уздыра. Илебезнең спортчылары бик теләп биргә килә һәм катнаша. Оештыручылар сүзләренчә, Қолабызда һәр чак җылы каршы алалар һәм спорт бәйрәме уңышлы узсын өчен һәр яклап ярдәм итәләр. Альметьевск – большой город, где все практически циклические виды спорта. У нас и триатлоны, и забеги, и велогонки. И это очень круто, потому что Альметьевск очень любит участники. Быел 75 километр оралыгында өстәү катнашучыларны, аларның үсешләрен кайгыртып эшләнелгән. Кем өчендер 50 километр әз булса, 100 әле күп. 75 километр алтын урталык булып тора. Әлбәттә, беренчеләрдән булып 25 километр оралыгында ярышучылар финишка җитте. Старт прошел отлично, мне понравилось. Вся наша команда была в первой пачке, но было немного опасно, страшно тоже. Особенно на поворотах. Мы ехали все в одной пачке, все ехали впритык, было много людей. На поворотах было вообще очень опасно ехать. Россия һәм Татарстан җыелма командалар составларына керүче Әлмәт спортчысы Ксения Скворцова хатын-кызлар арасында беренче булды. С результатом 37 минут и 21 секунда завоевала представительница Альметьевска Ксения Скворцова. 25 километр оралыкны велосипедта узу өчен аңа нибары 37 минут ярым вакыт җитә. Мне этот заезд сегодня очень понравился, интересная гонка. Хорошо проехала, результатом довольна. Трасса интересная, конкуренция высокое время, мне понравилось. Қолабыз кунаклары да Татнефть Турды Татарстан Альметьевск 2023 велоузышының яхшы дәрәҗәдә узуын билгеләп үтте. Очень классные условия, можно получить воду, еду, вообще все, что хочешь. Всю гонку держались в пачке, было очень хорошо, хорошие соперники. Да, очень классные соперники были. Помогали, если надо, давали садиться в пачку. В целом все хорошо было. 3 яшьтән 18 яшькәчә балалар 300 метр бегавелларда һәм 1000 метр велосипедларда узды. Лина Хасеншина, Ойдар Кабиров, Яңалықар вақты, Луч Әлмәтсел компаниясы. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.